Шаңгышы куян малайлары. Бұрын заманда түгел, бүгінгі заманда яшәгәндей булгандый куян малайлары. Әхмәди белән Әүхәди. Әхмәди Әүхәдинең бер туган абыйсы икән. Куян малайлары бик дус булганнар. Бергәләп уйнарга яратканнар. Бер көнне гадәттәгечә урманда уйнаганда, куян малайлары бер белдерү күреп алалар. Белдерүдә шаңгы ярышы үткәрелүе, ярышның көне, вакыты, урыны язылган була. Спортны яраткан куян малайлары бу ярышта катнашырга уйлыйлар. Билгеләнгән көнне шаңгыларын алып вакытында килеп җитәләр. Ярышка аю малае белән юлбарыс малае да керә. Ярыш башлана. Менә бөтенесен дә артта калдырып, Әхмәди алга чыга. Финишка җитәргә дә күп калмый. Эчендә зур горурлык хисе була аның. Кинәт Әхмәди энесе турында исенә төшерә. Артына борылып караса, Әүхәди иң артта калган, кар өстендә егылып ята икән. Абыйсы аны бик кызгана, шуңа да туктап энесен көтеп тора. Алар финишка иң соңыннан килеп җитәләр. Шулай итеп, Әхмәди шаңгы ярышында беренчелекне яулап ала алмый. Өйгә кайткач, әнисе Әхмәдигә авыр вакытта энесенә ярдәмгә килгәне өчен зур рәхмәт әйтә. Малайларын тәмле торт пешереп сыйлый.